Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссалату вәссәламу аля расулилләһи вә аля алихи вә сахбихи әҗмәгыйн. Каля алейхиссалату вәссәлам, Иннә дөнья мәлгуна. Мәлгунун ма фиһа илля зикраллаһи вә ма валаху вә алиман ау мутагаллиман. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтте, Хакыйкатьтә бу дөнья ләгънәт кылынган. Һәм Аллаһны зекер итүдән һәм аның белән бәйле булган барча нәрсәдән, галимнән һәм укучыдан кала андагы бар нәрсә дә ләгънәт кылынган. Игътибар итегез, Аллаһны зекер итүдән һәм аның белән бәйле булган бар барча нәрсәдән, галимнән һәм укучыдан, ягъни галим һәм укучы шәригать шәригать дине буенча галим, Шәригать гыйлемен өйрәнүче укучыдан кала, бу дөньяда, ягъни бу дөньяда нәрсә бар, бар нәрсә дә ләгънәт кылынган һәм шушы дөнья ләгънәт кылынган. Ягъни проклятый. Һәм шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям икенче бер хәдисендә без сезнең белән укыдык, әйтте, җәннәттә, диде, җәннәттә камчы сыерлык урын, бер камчы сыерлык урын бу дөньядан һәм андагы бар нәрсәдән дә яхшырак, диде. Бер бәләкәй генә камчы сыерлык урын шушы зур дөньядан һәм андагы бар нәрсәдән дә яхшырак, диде. Ләкин кызганычка каршы бүгенге көндә без, кешеләр, шушы Аллаһ, Аллаһ яраткан, Аллаһ теләгән һәм иң әһәмият, иң, иң мөһиме, бу дөньяда һәм ахирәттә безгә файда китерә торган нәрсәләрне калдырып, без шушы Аллаһ ләгънәт кылган, Аллаһ яратмаган, безгә файда китермәгән нәрсә артыннан чабабыз. Кеше үзенең саулыгын, яшьлеген, куәтен, көчен, гомерен сарыф итеп, шушы Аллаһ ләгънәт кылган нәрсә артыннан чаба. Һәм бу, кызганычка каршы, бүгенге көндә безнең халәтебез, бүгенге көндәге безнең максатыбыз.